Нәк 50 ел элек Иске Кулатка поселогында гомер кичерүче Исхаковлар гаиләсе Мөнир Яхья улы һәм Рабия Исхак кызының көтеп алынган икенче яраткан балалары булып, хөрмәтле милләттәшебез Юнусова Лилия Мөнир кызы дөньяга аваз салган булган. Бүген үзенең алтын юбилеен ул якыннары янәшәсендә каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Тәүфик Рызванович, сөекле кызы Юлия, кияве Айрат, оныгы Камил котлап, безнең тапшыру аркылы иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез гади авыл баласы булып үсеп, мәктәпне тәмамлап, Иске Кулатка сыпытуында белем алды. Кулына дипломын алган яшь белгеч Ульяновск шәһәренә китеп, үз һөнәре буенча хезмәт юлында башлап җибәрә. 1992 елны янәдән туган авылына кайта һәм үзенең булачак тормыш иптәше Тәүфик Рызван улы Юнусовны очратып, кияүгә дә чыга. Яшь гаиләдә бер елдан соң яраткан кызлары Юлия дөньяга килә. Диңгезгә чыккан ялгыз кораб кебек, яшь гаилә дә күп сынаулар аркылы уза. Ләкин күпме генә каршы җил давыллар иссә дә, алар тормышта сынмый сыгылып калмыйча матур яшәп килделәр. Үз өйләрен булдырып, гаилә учагы җылысы татыйлар. Әнием узак еллар почта бүлегендә хезмәт итә. Аны районда бик күпләре белеп хөрмәтли. Эшендә дә ул абруй казанган шәхес. 2015 елны мин, кызлары да үз гаиләмне булдырып, әти-әниемә яраткан уллары сыман якын булган кияүләре Айратны да бар кылдым. Ә инде 2 елдан соң әти-әниемне сөендереп, бик кадерле, яраткан оныклары Камилне да бүләк иттек. Безнең өчен әни, яраткан әби һәм сөекле хатыным иң кадерле кешебез. Бик игелекле, ягымлы, ул соңгы тамчысына кадәр бөтен мәхәббәтен һәм кайгыртучанлыгын бирә белә. Ә оныгын аеруча ярата һәм һәр җәйне түземсезлек белән көтеп ала. Әтиебез дә әнине кадерли, бөтен йөрәге белән ярата. Иң якын кешебезне юбилее белән ихластан котлыйбыз. Кадерлебез, сиңа ныклы саулык, бәхет, шатлык, куанычлар, күңел җылысы телибез. Синең сыман кешеләр бүтән бу җир шарында да юктыр дибез. Җырымның моңы, тормышым нуры, кадерлем минем, газизем минем, игелек тулы улы йөрәкле, мәңге яшь, гүзәл әнием минем. Сау сәламәт, шат һәм көләч бул. Иксез, шиксез булсын бәхет мизгелләрең. Ходай сиңа озын гомер насыйп итсен. Сиңа юллыйм теләкләрнең изгеләрен. Әни бит ул, өйнең яме, ә тормышта олы терәк. Сәламәт бул, озак яшә. Син бит әни безгә бик кирәк. Әни диеп дәшү шундый рәхәт. Рәхмәт әни, һәммә бездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың. Һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет. Син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган теләкләреңне булса иде әни бәхилләтеп. Хөрмәтле Лилия Мөнировна, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Алдагы җыр бары сезгә генә юллана. Без сине котларга, куаналар барча балаларың, синең белән бергә булганга. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улылыйбыз бүген сине без. Туган зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Бар балаңа җитә җылылыгың, изгелеккә тулы күңелең. Яшәү яме бирә синең күзләр, зур көчләргә ия һәр сүзең. Туган көнең белән кайнар
син әни, ғәділ дә син туры сүзле дә. Көчле рухлы ғәзиз әни дә син, киң күңелле гүзәл нәнәй дә. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улыйбыз бүген сине без. Бар баланың игелеген күреп, бала кайгылары күрмичә, озак еллар безне шатландырып, исән имин әни син яшә. Туган көнең